Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов эшлекле сәфәр барышында Үзбәкстан Республикасы президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашты. Узган ел нәтиҗәләре буенча Татарстан-Үзбәкстан товар әйләнеше 193 миллион доллардан артып киткән. 2022 елның беренче ярты еллыгы шулай ук 34% үсеш күрсәткән. Булар барысы да Татарстан президенты фикеренчә актив шәхси багланышлар, үзара визитлар нәтиҗәсендә уртак предприятиеләр эше белән тормышка ашырыла. Конечно же, автопром, нефтянка, энергетика. Все эти направления здесь очень перспективны. И мы получили одобрение, чтобы по всем этим направлениям работа шла. Рөстәм Миңнехановның сәфәре Ташкент шәһәренең IT паркында дәвам итте. Татарстан президентына парк концепциясе турында сөйләделәр. Биредә коворкинг үзәк, IT академия, IT лаборатория һәм кунакханә ачылырга тиеш. Татарстан президенты Ташкент тәҗрибәсе һәм мөмкинлекләрен өйрәнү һәм Татарстан компанияләрен хезмәттәшлеккә җәлеп итү буенча җаваплы белгечләргә йөкләмә бирде. Шулай Үзбәкстанга эш сәфәре кысаларында Ангрен шәһәрендә резина техника заводында булды. Биредә конвейер тасмалары, авыл хуҗалыгы һәм автомобиль шиннары җитештерелә. Предприятиенең еллык егәрлеге 3 миллион берәмлек автомобиль шинына һәм 200 мең авыл хуҗалыгы шинына җитә.